Татар эстрадасына аяк бастым. Ул вакытны искә төшереп, нәрсәдән башладым? 2008 елда мин беренче тапкыр аякларыма менә шул хәтле зурлык каблуклар киеп, ак туфлиләр белән пирамида концертлар залына мин тәүге адымнарымны атладым. Менә шундый зур сәхнәгә, ул да булса Йолдызлар фабрикасы проекты иде ул. Мин анда финалда идем һәм без Рамил Закиров, мин, Алса Быйханова белән шундый трио башкардык. Һәм мин Рамил Закиров белән Кем гаепле дигән җырны башкардык. Салават абыйда эшләдем. Салават Закиевичта Салават җыр театрында бэк-вокалистка булып. Анда инде миңа Салават абый рөхсәт итмидер әле сольный җырларга, чөнки ул бик таләпчән. Артистларга үзенең укучыларына, мин аның укучысы буларак, музыка көллиятеннән соң миңа авыр иде эстрада җырларын җырларга. Түбән тавыш белән. Һәм мин инде гомумән микрофон белән дә эшли белмидем. Мин инде концерт башланыр алдыннан Салават Закиевич килгәнче, мәйтәм тиз генә репетиция ясап алыйм әле дип, шагыйрь сәхнәгә репетиция ясарга. И анда җыйналар инде. Өйрәтегез әле шуны җырларга җырлый. Җырлый белмим, барыгыз әле. Менә шул сүзләр мине шул хәтле канатландырды. Ачуымны китерде һәм шундагы музыкантлар әйтә иде. Эй, күрсез әле, күрмәгәнегезне күрсәтер әле ул сезгә дип, зур сәхнәләрдә чыгыш ясар әле ул дип. Үзең турында ниндидер булса гайбәтләр ишеткәнең булдымы һәм ничек моңа карата реакция бирәсең? Нинди? Гайбәт Салават Закиевичның кемедер Яраткан кешесе. Әйе, менә шундый имеш-мимешләр йөри башлады. Мин инде сәнгать һәм мәдәният университетында укыганда ук музыка көллиятендә минем турында шундый гайбәтләр чыгарып, минем арттан шундый әйберләр, тарихлар уйлап сөйләгәннәр икән. Кешедән көнләшәләр, шуңа күрә уйлап чыгаралар. Белмим, көнләшүме соң инде бу. Бәлки беләсеңме, ничек Салават Закиевичта һәрбер кеше эшли алмый. Һәрбер кеше анда барып элементарно менә бэк-вокалистка була алмый. Чөнки анда бик отбор таләпләр бар аның, әйе. Алар бит мине үзе чакырды, үзләре шалтыраттылар. Әлбәттә инде мин монда сөйнеп бардым, эшләдем. Гайбәт, инде кешегә нәрсәдер сөйләргә кирәк. Кеше кызык уйлап чыгармыйча, ул яши алмыйдыр, бәлки үзенә менә шундый кызык тапмыйча. Аңа яшәве күңелсездер, бәлки аның үзенең тормышы күңелсездер. Булай гайбәтләр, белмим, миңа барып җиткәне булмады.